Güzel Галләмова. Түз йөрәк. 39-нчы бүлек. Тайфа кинәт үлеп киткән Мәдинәне җирләгәннән соң бөтенләй югалып калды. Канаты кайрылган улына әнисез үсеп килгән оныгына таяныч булырга кирәклеген аңлап кына үзендә көч тапты. Кая барып төртелсә дә, игелекле килене исенә төште. Илнуры да күзгә күренеп ябыкты. Йөрәгеннән үткәреп сыза бала, сыза. Берүк ишүгә башын салмасын Ходаем. Тайфа карчык икенче тапкыр хатынсыз калган улы өчен бик нык көенде. Үзе уйларыннан арынырга тырыша, дуга укый, бер Раббысы белән серләшә иде. Рәхмәт, Раббым Аллам, сәламәт тәнле, камил акыллы, зирәк зиһенле итеп яраттың. Күзем күрмәгән, үзем белмәгән авылга китереп бәхет бирдең. Шушы нигъмәтләреңне дәвамлы итеп, икенче оныгымны кияүгә биргәнче генә гомер бирсәң иде дип, оныгы өчен борчылды. Аллага ялварды ул. Үткән гомерләрен барлаганда, Рафис балакай, сиңа, рәхмәт сиңа. Рухларың шат булсын. Дөньялыкта эшләгән изгелекләрең әҗер-саваплар бирсен. Син сызган ак юллар, ак юлда киңәя Алла бирса дип сөйләнә. Надия килене хәлен килеп белгәли. Тайфа аның артыннан узаклап, «Эй, Ходаем, без бәндәләреңне һәр төрле яманлыклардан, гөнаһлардан, хөсетлектән, кешеләрне рәнҗетүдән, малга хыйрыслыктан, күңел каралыгыннан, кеше гаепләүләрдән сакла» дип теләк теләп кала. Ак әби дип, садака, дуга кыл дип күчтәнәч китерә ул халкы. Рафис балалары да, Илмираның нәни малайлары да җитәкләшеп киләләр. Авызларыннан дәвани сүзе төшми. Тайфа карчык һәр берсе артыннан изге теләкләр әйтеп кала. Ә бер көнне кан басымы күтәрелеп, урынга ауды ул. Хәл белергә әллә ярты авыл халкы килде инде, диде улы, дару эчкәч йоклап уянган әнисенә. Тайфаның күз чите буйлап шатлык яшьләре тәгәрәште. Башыннан, «Эй, Аллам, шөкер сиңа, ташландык карчык түгел идемме соң мин, бу авылга аяк басканда» дигән уй яшьнәп бетте. Ә үзе берни әйтмичә, Мәдинә килене кебек сылу оныгына яшь аралаш ягымлы караш ташлады. Атаңны ташлама, нык бул диюе иде бу аның. Иртән санаулы сәгать эчендә кичәгедән дә күбрәк халык килде. Изге күңелле карчык иде, диделәр авылдашлары. Ак әбине соңгы юлга озатканда. Кырыгынчы бүлек. Гөлфинә әйтерсең әнисен җирләде. Бик авыр кичерде ул бу хәсрәтне. Бу катлы-катлы хәсрәтләрдән, бетмәс борчулардан йончыган иде ул. Авыр чагында киңәш бирер, һич югында тыңлар кешесе дә калмады. Атна ахырында гына кайткан балаларына атна буе эчке серләрен сөйлисе килеп, сүзләрен сәйлән итеп тезә. Ә алар кайткач, берни сөйләмичә, уйлары белән ялгызы кала. Гөлфинә йөрәге тынгысызланса да, эче пошса да җыр киләде. Җыр йөрәккә дәва икән бит. Рафис, эй Рафис җаным, янган йөрәкне басу өчен җырның искесе дә ярап тора икән шул. Кредит каплаулар нервларны шактый таушалтты. Яңа уку елына әзерлек эшләре дә тәмам йончытты. Авырлыкларны җиңү сөенечен уртаклашырга ниндидер иркенлек кирәк иде аңа. Ул акрын гына авыл артына, кырларга чыкты. Ташландык кырлардагы биек әремнәр ышыгында үскән сарут үләне арасында сирәк кенә күренеп киткән күк чәчәкләр «Без дә бар әле монда» дигән сыман җилдә акрын гына чайкалалар. Гөлфинәнең озын чәче белән җилләр уйный. Җылы, тансык җилләр. Яшь чакта Рафис таның чәчләре белән уйнарга ярата иде. Гөлфинә карашын иңләп, иксез-чиксез тыелган киң кырларга карады. Туган җир, туган җирем түгел, җан атып сөйгән иремнең җан атып эшләгән газиз җирләре. Димәк, син кадерле миңа, торган җир. Әйе, мин монда тамыр җәйдем. Бу җир минем газиз иремне үз куйнына алды. Шатлык борчуларымны,
ачык хәсрәтемне үзенә сеңдерде, эшли итте, ашлый итте. Ташламаска иде сине, газиз торган җир. Гөлфинәнең иң башына зәңгәр су канатлы күбәләк килеп кунды. Гөлфинә селкен мишәдә иң башындагы күбәләккә карап торды. Күбәләк канатларын бер ачып, бер ябып торды да, баш очына күтәрелде. Гөлфинәнең үзенә дә канатлар үсеп чыккандай булды. Ул үзе дә сизмәстән аңа омтылып күккә карады, алга атлады. Күздән югалтмаска тырышкан күбәләк җиргә, күк чәчәккә кунды. Шул мизгелдә аның йөрәгенә татлы бер моң кирип оялады. Җаны шул моңга кушылып җырлады, хәтта талгын җилләр дә кушылгандай тоелды. Хисләр ничек тиз бетереп алса, шулай тиз калдырып та китте. Ул авыр сулап, карашын киң офыкларга күчерде. Күзләренә алтын су сары, кызгылт яфраклы урман чалынды. Һәр май айында мәктәп укучылары белән шунда баралар алар. Нигә шул урманга Рафис белән бармадык соң без? Ул да табигатьне ярата иде бит. Эй, гомерләр, нигә тирә-якка күз салырга вакыт тапмыйча, эш дип чабабыз соң без? Вакыт ага да ага. Синсездә нәкъ 2 көз үткән бит. Бу еллар күмәк хуҗалыкны яшәтү өчен киткән миллионнарны өстән төшерәм дип, йомшак кәнәфидә утыручы түрәләр бусагасын таптап үтте Рафис. Нигә гадел түгел бу дөнья? Нигә шул кадәр башкарган хезмәт күз яше булып әйләнеп кайтты безгә? Нигә? Нигә? Аның әлеге сораулары кыры үләннәр арасына кирип югалды. Җавап табылмас бу сорауларга Гөлфинәнең йөрәге чыгымлады. Кайтырга кирәк. Кайтыр юлга борылганчы, баягы зәңгәр су күбәләкне күрәсе килеп, як-ягына каранды ул. Әмма күбәләк җирдә күренмәде. Очраклы рәвештә генә башын югары күтәргән Гөлфинә йылмаеп җибәрде. Күбәләк нәкъ аның баш очында иде. Ул аз гына бер урында җилпенде дә, чиста күк йөзенә югарырак күтәрелеп, күздән югалды. 41-нче бүлек. Рушанның Toyota Camry машинасы авылга юл алды. Машинаның арткы тәрәзә төбенә куелган, әле суынып та бетмәгән күчтәнәч гүбәдиядән машина эченә ушы ис таралды. Элек этле-мәчеле яшәгән 2 күрше хатыны салонның арткы утыргычына утырганнар да күңел ризалыгы кичереп, шөкер итеп изрәп баралар иде. Гөлфинә, гөлгенәне әйтәм, үзе пешергән бит бар ризыкларын. Бәхетледән генә китертмәгән. Үзе яшь кенә бит әй, диде Надия, чын күңелдән соклануын белдереп. Таиф апа барыбызны да өйрәтте. Шул исәптән мине дә. Ике хатын сүзсез генә кайта бирделәр. Гөлфинә, күңеленә тиде бу сүз дип уйлап, күз чите белән генә Надияга күз ташлады. Авырлык белән сакланган дуслыкны югалтасы килми иде аның. Шуңа сүз булсын өчен генә авыл хатыннары авылга җилдерә дип тыенкы гына көлде. Шәһәрләшә алмаган хатыннар таш каладан качып кайтып баралар диген ичмаса. Надия дә күңеллелек сакларга тырышты. Бераз сүзсез торганнан соң, шәһәр һавасын яратмыйм мин хәзер. Картаюым ахыры дип өстәде. Әйе, ылгаюдыр. Кайда җанга рәхәт, шунда йылышабыз хәзер. Барлык студент елларны кертеп, 12 ел яшәгәнмен калада. Яшь чак иде шул. Кайда яшәсәң дә барыбер шикелле иде. Башына китереп суккан фикердән Гөлфинә кинәт Надиягә таба борылды һәм тезенә учы белән шапылдатып: "Ә син соң, син, авылны яратмыйча ярты гасыр шәһәрдә яшәгән шәһәр кызы Надия, авылны ничек мактыйсың да, ничек күңелең авылны кайыра һаман? Надия?" Надия уйчан, моңсу күзләрен тутырып Гөлфинәгә карады. "Нием калгансың миңа ул калада? Тамырларым, кызым, оныкларым авылда бит. Мине шулар бәйли күрәсең авылга. Әнә, әби дип өзелеп торган кияүем бар." Рушан елмаеп кына машина көзгесеннән әбисенә күз сирпеде. Шәһәрдә тыным кысыла, үткәннәр искә төшә. Яшьләр минем фатирны бик матур айтканнар, бик күңелем булды. Гөлгенәнең ире авыл малае булса да бик күркәм күренә. Үзгәрде.
Әмма барыбер авыл кешеләрен икенче сорт итеп карау бетмәде моның күңелендә дип уйлап, Надияга күз салды Гөлфинә. Күрде ул. Надияның йөзенә куаныч кунган. Шуны күреп, аның күңеле шатлык белән тулды. Надия юл буе фикерләре белән уртаклашып кайтты. Гел генә молодец. Шәһәр йорты дип тормады, Коръән укытты. Бик шат инде мин Гөлфинә. Аннан ушы белән Гөлфинәнең ботына кагылып, теләпчән тавыш белән тагын әйтеп куйды. Акча түлибез дисез. Кабат әйтәм, кирәкми. Коммунал түләүләргә түләсәләр шул. Әлегә кияүең белән кызың рәхәтләнеп торсыннар Гөлфинә. Рәхмәт, Надия. Менә кияү, сезнең балалар укырга кергәч, сезнекеләргә дә урын булыр. Раушан баш иеп елмайды. Күңелем тулы куаныч. Балаларыбызның бәхетләре булды. Булганчык начар елларда үстеләр. Ярый әле авылга якынайдык дип сөенәм. Беләсеңме, кул астымдагы менә дигән тәрбияле күп кенә хезмәткәрләрнең балалары замана шаукымына бирелделәр. Иза чиктеләр дә соң. Кайсыныкы наркоман, кайсының кызы фахишәгә әйләнде. Уен автоматларында оттырып, ата-ананы ярык тагарак каршында калдыручылар да булды. Сугышып, урлашып утырып чыгулар. Аллам. СССР таркалу күпме гаиләне таркатты. Кияү, сиңа мин кызны бирмичә маташтым. Гафу итәрсең инде. Зур рәхмәт сиңа, кызымны бәхетле иттең. Аз сүзле Рушан кабат көзгедән әбисенә елмаеп карады. Үзеңә рәхмәт, әби. Минем хатын бер дигән. Бу рәхмәт кайнана әнигә тиеш иде. Илмирага изгелек төшенчәләрен иңдерүче, күңеленә орлык итеп салучы ул. Яшьтән биргән тәрбия онытылмый икән ул. Бу сүзләрем дуга булып ирешсен аңа дип, Надия чамасыз җиттелек белән ян тәрәзәгә борылды. Юл кырыенда затып калган ак каеннар аның уйларына тагын да аклык, паклык өсти төштеләр. Минем бәхет тә үз кулымда булган. Тик яшьлектә минем күңелдә матур шытымнар шытмады шул. Шытар иде, әгәр изгелек орлыгы салучы булган булса. Соң булса да, тормыштан гыйбрәт алып, үзем аңладым бугай мин аны. 6-дагысы 60-ка диләр. Якты дөньяга күзеңне ачып карасаң, бар да аңлашыла. Кешечә яшәргә комачаулаган ул начар сыйфатларны нигә дип 60-ка кадәр ияртеп йөрткәнмендер. Теләгең булса, тырышсаң, һәр нәрсәгә дә ирешергә була. Ходай минем юлыма түземле кешеләрне чыгарып куйган. Көчле кеше бит син, Надия. Тәкәбберлек шайтан ул. Шайтанны җиңү өчен гаять зур көч кирәк. Нәрсә ул тәкәбберлек, Гөлфинә? Чамасыз горурлык, гордость. Минлек тамыр җәйми ул кешедә, әгәр тирә-яктагыларны аңларга тырышсаң. Рухи көчне начарлыкка түгел, изгелеккә җигәргә кирәк. Таифа апа дәресе бу. Кичерә күрсен ул мине бүрек. Ярты юлны узгач, алар каршына юл төзелеше машинасы килгәне күренде. Рушан тизлеген киметте. Куе сары төстәге машина юл уртасына ак пунктир сызык сызып килә иде. Кияү тизлекне арттыргач, Надиягә каршы өзек-өзек ак юл йөгерде. Юллар, юллар, диде ул эчтән генә. Мин теләгәнчә, һәм теләмәгәнчә. Ак һәм кара. Сөйләшер сүзләр дә сөйләшенеп беткән иде инде. Ике хатын үз уйларына чумдылар. Гөлфинә юлның ике ягына да сызылган ак полосаларга игътибар итте. Алар әйтерсең ак юл буйлап элдерәләр. Алдагы күз иңләгән аклык артка таба тымырылып сузылып бара. Гөлфинәнең күңелен куаныч биләде. Ак юл, туры ак юллар дип сулкылдады баш мие. Юллар, юллар. Шөкер, туры ак булдыгыз. Акыл бирдең, зиһен бирдең, күркәм холык бирдең, Раббым. Тәкәбберлектән сакладың. Мең шөкер сиңа, мең рәхмәт. Газиз балаларымны да караңгы юлларга кертеп адаштырма. Шушы уйлар Гөлфинәнең күзләрен яшь илпәсе белән капларга сәбәпче булдылар. Бит мускуллары тартышты. Җиңел түгел сабырлык саклау. Машина ак полосалы юлны йырып алга чапты. Надия ни өчендер артка борылып карады. Бу авыртынлыктан чыгарга теләп, Гөлфинә Надияның артка каравына. Әллә туган җирем артта калды дип яман сулап куйдыңмы, Надия, диде ул елмаерга тырышып. Юк. Артка гомумән борылып карыйсым килми.
Гүбәдия шуышты. Төшүп китмәсен дип борчылам. Надия елмайды. Аннан күзләрендә зур өмет чаткылары чәчеп. Алда әнә ак юллар көтә. Авыл көтә, аныклар көтә. Ак әби буласы иде менә. Амин, Надия. Булырсың. Ымтылыш кирәк. Белүемчә, кияүң тагын бер нигез ташы салып куйган. Гөлфинә йөзенә алсулык йөгертеп, шатлык куанычын шаяртуга күчергән иде. Ни әйтергә теләвен аңлап алган Рушан бераз уялып, аңламаганга салышты. Ни дисез сез, Гөлфинә апа? Гөлфинә яңгырау көлү белән генә җавап бирде. Исән сау булсыннар. Декретка чыгарга йөри дип елмайды Надия, сүз рәвешен аңлап. Ак әби була алмый имеш. Буласың менә. Таифа дәресләрен исеңә төшерсәң булыр, Надия. Надия күзләрен шилт-шилт йомып баш игәде. Карлы яңгыр каеннарның ак кәүсәләренә, юан ботакларына сарылды. Табигатьнең көйсезлеге, көннең буйыклыгы Гөлфинәнең күңеленә күчә бара иде. Карлы яңгыр каеннарның җилдә тибрәлгән ботакларына куна да, озак тормый җиргә юнәлә. Бызланып калынайган бу нәфис ботаклар директор кабинеты тәрәзәсенә акрын гына бәрелеп, шак-шак килгән аваз чыгаралар. Гөлфинә тәрәзә буена килеп басты. Карлы яңгыр, тәрәзәмә сылана. Ирексездән күңелен яшьлегендә популяр булган шушы җыр биләде. Ул вакытта Гөлфинә пар канатларда җилпенә, күкнең 7нче катына күңеле очардай булып талпына, сөелә, парлы тормышына сөенә иде. Ул чакта тәрәзәләргә багып моңсулана белми, җырларның тирән мәгънәсе күңел кылларына чиртми, йөрәгендә айкамый иде. Ул чакта, әлбәттә. Ә хәзер аның күңел тәрәзәсенә дә гел карлы яңгырлар гына сарыша шул. Тол хатын үзүк салкын сүз икән. Шак-шык. Гөлфинәнең йөрәге шушы тавыш ритмына буйсынып кага. Ярый әле, җан сөйгән эшем, син бар. Син булмасаң, авыр булыр иде миңа дип инде 1000нче кат шикер итә ул. 10 ел инде ул шушы коллективны җитәкли. Мәктәп даны өчен, укытучылар, укучылар өчен чабулый. Гаять җаваплы, йөрәкне таушалтучы, күп көч сораучы хезмәт бу. Көч бирә икән Ходай бәндәсенә, һич кызганмый икән. Гөлфинә бер генә әйтмәде инде бу сүзләрен Вәсилә апасына. Барында хәтердән кичерәм дә шак катам ди ул аңар, сүз җае килгәндә. Киң күңелле Вәсилә хезмәтне бәяли белә. Син, Гөлфинә, көч-кодрәтеңне изге эшкә исраф итәсең. Авылдашларга да изгелегеңнән өлеш чыгарасың. Мәктәбебезне республика күләмендә танылган мәктәпкә әйләндердең. Рәхмәт яусын үзеңә ди ул. Төрле кеше бар, сүз дә юк. Булды инде. Булды, аяк чалучылар да булды. Гөлфинә ачу сакламый аларга. Бары рәхмәт әйтә. Шулар бит инде мине ныгыттылар, яшәргә өйрәттеләр ди ул. Шак-шык. Тәрәзәгә тынгысыз күңелле Гөлмәрьям каеннары шакый. Күпме бала, авыл кешеләре язмышын кайгырткан җаннар күкләрдә дә җир тормышы өчен җан атадыр кебек тоела Гөлфинәгә. Эй, Госман килене, бу йыгы дигәннәре йыгып сала сезне күрәм. Бирешмә, ди шикелле өлкән остаз. Ирем гомер буе рәхмәт әйтеп яшәде сезгә, апа. Сезнең кебек көчле булырга иде миңа да. Шак-шык. Гөлфинә дә шушы карлы-бызлы чыбык кебек азмы бәргәләнде түрәләр ишек төбендә. Хөкүмәт ул бирә, әмма алулары... Үзе дә сизде Гөлфинә, ябыкты. Итәге билендә циркуль әйләнә сызган күк әйләнеп йөри. Әйе, интерактив такталарны, мультипроектларны юллау йөрәк майын сыздырды аның. Аллага шөкер, булды. Булдырдым дип куйды ул, үзендә азмы күпме тынычлык булдырып. Ә үзе шул мизгелдә ирен юксынды. Эй, Рафис, иртә киттеңлә, таянычым булыр идең. 90 укучыдан тыш 3 балага әни генә түгел, әти дә бит мин. Күңелендә нечкә бер кылы калтырады. Шул ук мизгелдә йомшарып китүен сизеп. Юк,
Бұлай ярамый миңа. Үземне тота белергә, хисләремне җиңәргә кирәк. Йөрәк туза. Эш урнына кеше табылыр, әмма эш балага ана табылмас. Эшеңне ярат, әмма чамасын бел. Рафисны кабатларга ярамый. Юк, ярамый. Эшке көч нык иде Гөлфинәдә. Ул тәрәзә буеннан урындыгына барып утырды. Күзлеген киде, эш кысасына керде. Алдында яткан документларына иелде. Куанычларым да күп, Аллага шөкер. Гамәлләремнең әҗир савабын бир, Раббым. Бар ышанычым синдә. Яклаучым да син. Ул эш кәгазьләрен алдына тарта төште. Күңелне шулай катырып, хисләргә юл куймасаң, табигатьнең нечкә җаннары гына ишетә ала торган авазлар тоелмый да шул. Инде җылытты, ямьле яз килде дигәндә, яшнәүгә бүрткән бөреле каеннарның вакытсыз килгән салкынлыкка зар елап яшь кыюларын гамсез булырга тырышкан Гөлфинә күрми дә, сизми дә иде инде. Ул сак кына кабинет ишеген шакыган тавышка эш кәгазьләреннән башын күтәрде. Керегез. Гөлфинә ишектә күренгән Вәсиләне басып, елмаеп каршы алды. Апа, утыр әле яннарыма. Ял булыр җаннарыма дисеңме? Әйе, апа. Һич арттыру түгел, шулай. Рәхмәт булуың өчен. Я инде Гөлфинә, синең кебек олы җанлы җитәкчебезгә, игелекле киленебезгә рәхмәттән башка сүзем юк. Иртәгә 7нче класста Сибгатуллинаны химиядан олимпиадага алып барам. Җизнәң эштән кала алмый. Кем белән алып барырмын икән? Булыр, хәл итәрмен. Шалтыратырмын, тыныч бул, яме? Сирина көчле укучы. Җиңеп кайтыгыз. Рәхмәт, Гөлфинә. Урамда ябалак кар ява. Нинди матур. Әмма вакытсыз. Күңелне ишетә. Яшнәгән тереклеккә салкын суга. Тик каршы килеп тә үзгәртеп тә булмый. Гөлфинә торып, тәрәзә буена килде. Әйе, килешәсе генә кала. Аклык, паклык, әле генә хатирәләрне барладым. Ак булсын иде эшләр, салган юллар, миңа кадерле булган директорларның да хезмәтен, мәктәпнең йөзен югалтмыйча, ирешкән статусларның, исемнәрнең дәрәҗәләрен төшермичә, тагын да зуррак уңышларга ирешсәк иде. Амин, Гөлфинә. Ходай ярдәменнән ташламасын. Авыл да ямьләнә бара бит. Айруча инеш яры. Рафис авылның үсешен матур хезмәт аша күрде. Нишлисең, заманы шул. Нурәхмәт бабай, Фәргать абый, Рафислар сызган ак юл башка юнәлештән булса да үсә бара. Ничек тә күтәрелсен авыл. Авыл язмышы шушында яшәүчеләр кулында. Сабыйлар тусын, мәктәп бетмәсен. Шулай булса, авылның киләчәге булыр. Иншалла. Вәсилә чыгып китте. Гөлфинә кабат эш кәгазьләренә текәлде. Бүгенге хәләтен үзе дә аңламады ул. Шык-шык, шык-шык. Гөлфинә әле тәрәзәгә, әле ишеккә карады. Ишек аз гына ачылып китте. Әйе, керегез. Ишектә Разыя күренде. Ул кыюсыз гына. Исәнмесез? Мөмкинме, диде. Әйдәгез, түргә узыгыз, Разыя апа. Узам, Гөлфинә. Узарга кердем. Ишек төбендәгене әйтелә торган түгел сүзем. Утырыгыз. Гөлфинә улда усал даны чыккан хатынга сагайып кына урындык тәкъдим итте. Бер нәрсә юктыр ич, апа, дип сораганын үзе дә сизми калды. Разыя сүзен каян башларга белми торды. Гөлфинә шул мизгелдә әллә ниләр уйлады, ә үзе сабырлык саклады. Мин рәхмәт әйтергә килдем. Гөлфинә көтелмәгән сүздән аптырап китте. Хәер, әйткәндә идем мин сезгә рәхмәтемне моннан 10 ел элек. Ул вакыт сез яшь, мин дә яшьрәк идем. Ул рәхмәтем формаль дияргә дә буладыр. Ә кичә мин гәҗиттән нәкъ Атлас улым мәктәптә кылган гамәлне кабатлап эшләгән бер укучы турында мәкалә укыдым. Укыдым да куаныштан утырып еладым. Гөлфинә күзләрен зур итеп ачып, Разыяга текәлде. Бу ни дигән сүз булды соң әле дигәндәй уй сызып үтте аның башыннан. Разыя үзенә охшамаган иде бүген. Акрын тавыш белән күзләрен өстәлгә төбәгән килеш сөйли бирде. Аннан төне буе сезгә рәхмәт укыдым. Разыяның күңеле кузгалды, куллары калтырап китте.
Күзләрен яшь пәрдәсе каплады. Әгәр теге юлы сез дә улым язмышын законга таянып хәл иткән булсагыз, минем улым да шул тәкәбберлеге аркасында рәшәткә артына эләгер иде. Язмышы да башка төрле, дуслары да башка тирәлектән булыр иде. Сез, Гөлфинә, олы йөрәкле кеше. Дәрәҗәле урын тотуыгызга карамастан, түбәнчелекле дә була беләсез. Булган вакыйгаларны судья кебек судит итмисез, ана кебек күңелдән үткәрәсез. Адвокат кебек кеше хокукларын яклыйсыз. Бу кадәрне сыйдыра алырга киң күңел, акыл кирәк. Мин үзем булдыра алмыйм буларны. Аллага шөкер, шул бер ялгышлык кына ясады ул. Өйләнеп, менә дигән кызны яр итте. 3 малай үстерәләр. Рәхмәт. Зур рәхмәт сиңа. Сезгә. Апа, рәхмәтегезгә рәхмәт. Минем хезмәт вазифасы гына ул. Атласның яхшы сыйфатлары да күп иде. Ә ул ялгышлыкка килгәндә, тәкәбберләнүдән түгел, ихтибар ярата иде ул. Шул ихтибар иттерәсе килүдән килеп чыккан нәрсә булды дип бәяләгән идем мин аны. Ул вакытта ук. Әлбәттә, начаррак килеп чыкты. Үсмерләрдә җиңел уйлау бар инде ул. Мин, Разия апа, һәр чак кеше хакын хакладым. Миңа кичкенәдән шундый тәрбия бирделәр. Балик булгач та, тормыш юлымда шундый тәрбияле, үрнәк кешеләр белән аралашырга туры килде. Ә бит әнә нинди мәктәп директорлары да бар икән. Кузгатты күңелне шул мәкалә. Беренче планда закон түгел, кеше һәм аның язмышы булырга тиештер ул. Килешәм. Әмма язманы укымадым. Кем хаклы булуын әйтә алмыйм. Кайда, нинди мәкалә ул, апа? Кесәмә тыгып килдем. Разия кесәсенә бөкләп тыккан газетаны директорга сузды. Рәхмәт, укырмын. Кабат рәхмәт әйтәм. Исән сау эшләгез. Разия дулкынланудан алсуланган битләрендә мәхәббәт чокырларын тирәнәйтеп, тыйынкы гына елмайды да ишеккә таба атлады. Сыклангыч кешесез, Гөлфинә. Балаларыңның игелеген күр, диде ул ишек төбендә, рәхмәтле күзләрен сирпеп. Амин. Зур рәхмәт. Разия чыгып китте. Гөлфинәгә әллә шушы гына кирәк идеме? Ул үзе дә сизмәстән тәрәзәгә карап карлы яңгырга кушылып елады. Юк, бу елау ак каеннарны куырып китергән карлы яңгыр кебек җан ишеткеч хәлдән түгел. Бәлки, җанны җылыткан якты хиснең күңел ризалыгы белән кушылуы, күңелнең тулып ташыган бер мизгеле генә иде. Кырык өченче бүлек. Вәсиләнең ире какмады, сукмады, көнләшмәде, әмма хатынын хөрмәт итә белмәде. Әллә ничек кенә үтте бу гомер дигәне. Салкын, битараф кеше булып чыкты аның илһамы. Вәсилә күпне өмет итмәде. Үзенә ихтибар, гаилә тормышында әллә ни таләпләр дә куеп таушланмады. Эчеп, азып-тузып йөрмәгәч, канәгать тә кебек иде үзе. 3 кызының кадерле әнисе булу күңеленә әйтеп бетермәслек рәхәтлек бирде аңа. Яраткан эшенә бар ихтибарын салды. Укучыларына ярты җанын бирердәй булып, алар белән һәр вакыт яхшы мөгамәләдә яшәде. Коллективта ихтирам яулады. Эше белән гаилә тормышындагы бушлыкны да тутырырга тырышты. Ләкин вакыт-вакыт күңелендә илһамына ризасызлык туа иде. Аның да парлап сабан туйларда ирисе, ире белән озаклап сөйләшәсе, киңәшләшәсе, чын күңелдән яратасы, яратыласы да килә иде. Ләкин илһам хисләрен тышка чыгармый торган йомык табигатьле, кырыс кеше иде шул. Вәсилә илһамы белән аңлашасы килеп сөйләшеп тә карады. Әмма ир гел эндәшмичә үткәрә иде. Булай да булмагач, төннәр утырып кәгазь битенә язды Вәсилә. Берничә дәфтәр нәсер белән тулды. Укы дип иренә сузды. Илһам ачып карады да, аз гына йылмайгандай итеп, ябып куя торды. Соңыннан Вәсилә үз язмышына күнде. Салкын караштан йөрәге сулкылдаганда, күңелен әдәби китаплар укып байытты. Өйдәге китап киштәсе яңадан яңа китаплар белән тула барды. Атна уртасында туры килгән ялында калага, музейларга, картиналар күргәзмәсенә,
китап кибетләренә юл ала торган булып китте. Гаиләдә туган киеренкелекне рәссамнарның картинага күчергән матурлыгына сокланып таратты. Сәнгать дөньясын гизгәндә, күңеленә рәхәт тойгылар иңә. Рухи халәте яхшыра иде аның. Бүген дә картиналар карап чыккач, күңеле софланып калды. Күңел күтәренкелеге белән кайтыр тукталышка атлады ул. Апау, исәнмесез? Саф татарча, таныш тавышлы ир тавышына битараф кала алмады ул. Як-ягына каранды. Тукталышта мәхәббәт буйлы ир-ат машина ишеген ачып чыкты. Апа, хәлләрегез ничек? Диде әлеге тавыш һәм күрешергә кулын сузды. Ярты йөзен каплый төшкән кара күзлекле булса да, таныш йөзне танымыймысың, Вәсилә? Яхшы, Раил, үзегез ни хәл? Дип елмайды ул, кул биреп күрешкәндә. Алда, Гөл апа, сезне күргәч рәхәт булып китте. Рәхмәт. Минем дә йөрәк яшьләрчә җилкенеп куйды менә. Кайда эшлисең? Мин Казан моторлар төзү берләшмәсендәге бер начальникның личный шоферы. Карт инде үзе. Исән генә була күрсен. Рафис абый эшләгәндә инженер булып эшләгән ул. Аны хәтерли, бик мактап сөйләде. Мин үзебезнең Рафис абый дип горурландым, әлбәттә. Рәхмәт. Эй, татлы, тәмле телле дә инде үзең, элеккеге кебек. Яратадыр үзеңне җитәкчең. Мине яратмаган кеше юк бугай ул. Эшкерсез Раил рәхәтләнеп көлде. Вәсиләнең кәефе шул кадәр күтәрелде, көләсе генә килеп торды. Булай булгач, Раил, җитәкчеңнең картаясы юк. Молодец. Телле кеше югалмый. А как же, апа? Дип, ике кулын җәеп, килешле генә масайган Раилне Вәсилә аркасыннан кагып яратты. Кайтасызмы әле, апа? Вокзалга илтеп куйыммы? Кирәкмәс, Раил. Эшеңә зыян китермә. Мин түрә абзыең түгел, гади укытучы апаң гына, дип елмайды ул. Мин үземә үзем начальник. Утырыгыз. Раил йылкылдап торган кара джипның ишеген ачты. Апа, мин сезне матур җирләрдән илтәм вокзалга. Казан бик матур бит хәзер. Бик матур, килешәм. Вәсилә моңарчы күрмәгән Курчак театры бинасын узды. Кәйфе тагы да күтәрелде. Гел елмаясы килде. Апа, Субханалла, бердә үзгәрмисез. Безне укыткандагы кебек яшь калгансыз. Синең янда озак булсам, 17 яшьлеккә әйләнүем дә бар, дип көткелдәде ихлас Вәсилә. Апа, шун дөресен әйтәм. Сез бик әйбәт укытучы идегез. Сез мине күп сөйләшкәч, шын сүзе юктыр дисездер инде. Шынлап әйтәм. Быел кафега җыелдык классташлар белән 10 еллыкка. Һәрберегезне искә алып сөйләштек. Шул кадәр күңелегез иркен иде бит сезнең. Бер кайчанда кимсетмәдегез. Әрләгәндә дә тапкыр зирәк әйтем мәкалләр белән генә урынга утырта идегез. Ә бит булды, без укыганда укучыларны түбәнсеткән, әти-әнисенә карап укучыларны айыручылар да. Еллар үткәч, нәрсәнең яхшы, нәрсәнең яман булуы бар да аңлашыла. Рәхмәттән башка сүз юк сезгә. 15 еллыкны мәктәптә укытучылар белән очрашу итеп оештырырга сөйләштек. Гөлфинә Хәмитовна риза булса, әлбәттә. Нишләп каршы килсен икән? Алданрак әйтегез генә. Рәхмәт, Раил. Яхшы бәяләүегез өчен, җылы сүзләрең өчен. Исән сау булыйк. Хәерле очрашулар насыйп итсен. Ылыгаябыз бит инде. Вокзалда утырганда Вәсилә үзен бик яхшы хис итте. Күңеленә никадәр куаныч өстәде бит Раил. Бу хәтерне яңарткан сайын шатлык өстәүче дәвамлы хис иде. Кадер-хөрмәт, хезмәтеңне бәяләү, җылы сүз кешегә көч-куәт бирә шул. Кырык дүртенче бүлек. Май бәйрәмнәрендә Алсинә үз гаиләсе, җизнәсе, апасы һәм инесе белән яр буеннан аз гына өстәге калкулыкка чәчәккә бөреләнгән петуни үсентеләрен утыртты. Әнине яр буе ямьләнгәч кенә алып килербез, диде Алсинә. Инеш яры буенда үзләренә күрше әбинең озаклап карап торуына игътибар иттеләр. Эй, балалар, Рафисныклармы сез? Дип кычкырды ул бераздан. Әйе, күрше апа, без бу, дип җавап бирде Алсинә җавап йөзеннән. Булса шул, сездән генә булыр бу. Яулык почмагына яшьлек күзләрен сөртеп, үзләре үскәндә
нигез күршесе булган Сөембикә әби аларга таба якынлаша иде. «Ник елыйсың ул?» дип сорады Илмир. «Шатлыктандыр, күңеле йомшаргандыр. Апа, әтинең хыялын тормышка ашырдың. Молодец син. Әти тегеннән күреп торам икән». Илмир күккә ишарәләде. «Шатланыр инде. Белмим шул. Аңа хезмәт итеп яуланган үрләр генә шатлык китерә иде. Бу бит тир белән тапкан бәхетем түгел. Маңгайга язылган бәхет кенә. Мин хыялымны әйттем, җизнәң хуплады, үзентеләр алып бирде. Шул гына. Маңгайга язылган бәхетне дөрес юнәлештә тота, саклый белергә дә кирәк әле. Син, сеңелем, әтиең кебек юл ярып барма. Йылгыр бул. Иреңне изге максатларга рухландыр. Алдына чыкма. Янәшәсендә булып, гел юл гына күрсәт. Аннан мал кимеми. Сәдакадан китә. Сәвабы була ди иде Тайфа дәвәни. Самый кешесе. Тик тора беләмсең ул? Илмир гөлгенә апасына төртте. Әни килә, әни. Кемдер әйткән димәк, диде ул Синә, инешнең аръягында әниләрен күреп. Гөлфинә күпергә керү белән туктап калды. Аның чәчәкләргә карап, йыламсырап торуын күргәч, ике кызы да әниләренә каршы йөгерделәр. Әни, я инде йылама дип, әнисенең яшьли яңагын сөртте Гөлгенә. Күз карашын инешнең каршы ягына төбәгән ана: «Рәхмәт сезгә, балалар. Әтиегез рухы шаттыр, бәхетле булыгыз. Бу эшегезнең әҗер-саваплары үзегезгә әйләнеп кайтсын», дип пышылдады. Күперне чыккач, Гөлфинә кияүләре белән күреште. Улын кычты, ике оныгын сөйде. Бирге яктан каршы ярының төссез, күңелсез булуы күзенә ташланды. Гөлле яр сезнең якта икән, балалар. Бәлки, риwаяттәгечә, ике ягы да гөлле булыр. Каршы якларда сездән үрнәк алыр. Бигрәк матур бит. Ул якта да чәчәкләр үсеп, инешнең ике ярыда парлы, чәчәкле ярлар булуына ышанам әле мин. Тик гашык парлар зар елап йөри күрмәсен. Гөлфинә елмаеп җибәрде. Аннан җитди генә өстәп куйды. Иң мөһиме, балалар, үзегез яратып сайлаган ярларыгыз белән озын-озак яшәгез. Бәхетле булыгыз. Амин. Шулай булсын, әни. Бизәлгән туй машиналары юл чатына тезелештеләр. Матур итеп киенгән шат яшьләр, кәләш белән кияүне уртага алып, инеш ярына төшеп киттеләр. Шатлыклы авазлар, уен-көлке яңгырады. Кәләшне күтәргән кияү күпергә керде. Алар күпернең челтәрле култыксасына йозак элделәр. Аны ачкыч белән бикләделәр. Аннан егет ачкычны, ә кыз кулындагы чәчәкләрне суга ташлады. Разия белән Фирдинә дә инеш буена туй карарга килгәннәр иде. Шунда Разия: «Бу ни хикмәт соң хәзер?» дими булдыра алмады. Шундый традиция киткән хәзер. Ал сине мода чыгарган. Теге риwаяттәге хәерче егет белән Мурза кызы мәхәббәтен олылап, аларга багышлап ташлыйлар икән ул букетны, диде Фирдинә. Мин йозак элүне әйтәм. Анысын әйтәсеңме ни? Гөләндәмнән сораган идем. Мин аның чавык сөйли белмим. Аңлаганымча, бер итальян язучысы ниндидер роман язган булган. Андагы геройлар мәхәббәтләрен һәм бер-берсенә тугырлыкны йозакка бикләп, күпер култыксасына беркеткәннәр. Уртак улы мәхәббәтне үзләренең йөрәгенә беркетәсе юк исә. Менә шуны бер-берләреннән кабатлыйлар икән барлык илләрдә. Шулай инде. Әллә кайдагы бер итальянның утырып язган ялганын урысы, татары кабатлый. Ә борынгыдан килгән үзебезнең матур йолалар онытыла, үтәлмиләр. Нинди генә матур килен төшерү йолалары юк иде без яшь чакта, дип сузды Разия. Мине бу сагага ак яулык җәеп бастырдылар. Ак юллы булсын дип башкарыла ул. Киленне мендәргә бастыру хәзердә бетмәде бугай. Балмай каптыруларны да үтиләр шикелле. Һәр хәлдә күргәнем булды. Фирдинә, кызык хәл искә төште. Мәрхүм Мәхмүтем бик күңелле кеше иде бит минем. Бер вакыт йолалар турында журналдан укып утырам. Мәхмүткә укыганымны сөйләп барам. Май кебек йомшак, бал кебек татлы телле булсын дип әйтеп каптыралар икән аны. Мин ни әйтеп каптырганнарын белми идем. Авызландыру йоласы дип атала икән ул, дидем. Күзенең агы белән генә карады да, Мәхмүтем: «Сиңа авызландыру йоласы булмагандыр ул.
Яузландыру йоласы үткәргәнсеңдер син, диде. Эй, көлгән идем шул вакыт. Рәхәтләнеп көлде Фирдинә. Көлеп кенә җавапсыз кала торган түгел лә син. Әйткәнсеңдер әле, үзең әйтмешли, бер яузланып. Нәрсә әйткәнмендер инде хәтерләмим. Килен булып төшкәндә усал түгел идем лә мин. Тормыш үзе яузландырды. Әнә күрсин, бу яшь килендә тамчы да усаллык юк. Разия яшьләргә таба ымлап, артларыннан яратып карап калды. Кара әле, бирнә белән килү гадәте совсем беткән икән ул. Бетмичә, сондык килү гадәте бетте иш. Сондык килсә, буш килә алмый. Гаиләдә кыз бала үссә, сондыкка бирнә туплый башлый идек. Хәзер кайнана белән туру юк инде. Ике ахирәт яшьләр киткәч, бушап калган күпергә керделәр. Күпердән инеш ярындагы кечкенә җил тегермәне күренеп тора. Бигрәк матур инде, курчак менә. Канатлы җил тегермәнен күрергә күрше авылдан ук килүчеләр дә булган икән, диде Фирдинә. Ике ахирәт инеш яры буйлап тегермәнгә таба юл алды. Рафис авылга кайтып, авыл хуҗалыгын гөрләтеп алып баргач, авылны чәчәк аттырды дип сөйләшә идек. Анысын эш барганга шулай дигәнбез. Ә монысы чын чәчәк ату булды. Инешнең икенче ягында да чәчәкләр үссә, тагын да матурланыр. Бу яр буендагы җил тегермәне матурлыкның матурлыгы булды инде. Төшереп тә киткәннәр. Телевизордан кайсыдыр каналдан күрсәтәләр икән. Вәт малай, безнең Гөльяр авылы чәчәк ата, Интервью биргәндә, Алсинәнең кайнатасы чын тегермән салдырам. Кырларга иген чәчәрбез. Киленнең ата-бабасы эшен дәвам итәсе килә дигән. Бу эшләр җайга салынса, ипи пешерү цеха ачарбыз дигән. Бирсен Ходай, менә бусы ошый миңа. Матурлык өчен генә сувенир тегермән ясап, яр буена чәчәк утыртып кына авыл чәчәк атты дип әйтеп булмый бит. Кырларда иген үссен иде. Колхозлашуга кадәр байлар тегермәннәр дә тотканнар. Турысын гына әйткәндә, бу байлар катламы шул Советлар Союзы таркалганда ваучер дигән булып, халык байлыгын умырып калучылар бит инде. Үзләреннән артканны әйдә кире кайтарсыннар. Абруйлар артыр, сәвабы өстәлер. Кешенең күңеле ни куша бит. Халыктан айрылып берни отмыйсың ул. Яше карты, бае мохтаҗы бер бөтен булып яшәргә иде. Бу безнең җир. Безнең үзебезгә тырышырга кирәк. Һәр авылның язмышы шунда яшәүчеләр кулында билгеле дип, Фирдинә сүзен җипләде Разия һәм кулын артка куеп, кайтыр юлга борылды. Кырык бишенче бүлек. Язның Рафис ярата торган рәшә уйнаган чагы. Кырлар җиһанга үпкәләгән сыман тынсыз гына йылый иде. Инде язның бер көне ел туйдыра дип чабулый торган көннәр генә түгел, атналар үтеп бара. Гөлфинә бу көннәрне аеруча тынгысыз була. Рафисны бер сагына, бер битәрли. Ел сайын иртә язда һәм алтын көздә берәр тапкыр кырларга чыгып, Рафис белән сөйләшеп кайта Гөлфинә. Борчуларын таратып кайта уланнан. Бер көнне Илмирның кырга барып киләме әле ни дип чыгып киткәненә бер гаҗәпләнде, бер сөенде Гөлфинә. Улы кайткач, әни, әти җирнең җаны бар дип әйтә иде. Мин чынлап та ышанам хәзер. Әти йөргән сукмаклардан атладым. Кызганыч тыелды ул миңа. Кода бабай, Беларусьны син иярлисең диде миңа. Зур җаваплылык бит. Шуңа барып карадым. Күз алдына китердем. Кайсы өлешен сукалыйсын билгеләдем. Кечкенә чакта Әсхәт абый янында утырып йөргән бар иде инде, чәчү чәчкәндә, җир сукалаганда дип сөйләп, тамам ис хушын алды Гөлфинәнең. Бик дөрес эшләгәнсең. Сиңа ышанып тапшыра икән, син икеләтә җаваплы булырга тиеш. Тик Кода бабай дип сөйләшмә. Үзенә Шамил Гарипович дип эндәш улым. Ышатмас, зур урында эшләгән кеше бит дип кенә әйтә алды ул. Һәм менә алар, зур гаилә, шөкер кырына килделәр. Монда иртәдән трактор гөрелтесе ишетелә.
зәңгәр капотлы өр-яңа Беларусь тракторы кырда тузан туздырып җир сөрә. Төркем каргалар сукаланган җирләргә куналар. Төркемгә яңа гына килеп кушылган Гөляр мулласы Фәргать Хәбибулла картны хәтерләтеп, таянган таягына ияген куйган да тирән уйга калган. Арт бакчасыннан трактор гөрелтесе ишетеп, Әсхәт картта Рафисныкларга килеп кушылды. Төгәл 5 елдан соң бу тирәлектә җанлы бер күренеш иде бу. Быел проба. Арыш, бодай чәчеп карыйбыз. Оныклар бодайны агачта үсәме дип сорап утыралар әнә дип, як-ягына карап киткелдәде иркен кырларга Мөккибән Лотфуллин. Кинәт уйламаганда күз карашы Фәргать белән очрашты. Шамил Гариповичның йөрәген нидер сызып үтте. Әле генә елмаеп сөйләшкән ирне җитдилек биләде. Ул башын аска иеп, чал чәчле, түгәрәк ак сакаллы Фәргать янына якынлашты. Әссәламу галәйкүм, Фәргать хәзрәт. Ике кулын күрешергә сузды. Вә галәйкүм әссәлам, Шамил кода, диде Фәргать, көр күңел белән күрешеп. Кода булганга да байтак ел. Күрешкән юк иде. Сәгате сукмады микән? Күрмәгән, белмәгән кешеләр түгел идек югыйсә. Мин синнән шүрләп яшәдем, Фәргать Сахибгараевич. Очрашмаска тырыштым. Кичерә күр, Фәргать кода. Кем? Хәзрәт. Арада матаук хәлләр дә булды шул. Кеше идек бит, үзең беләсең. Тау белән тау гына очрашмый диюләре хак икән. Кичер, рәнҗемә. Лотфуллин түбәнчелек белән баш иеп, кулын Фәргатьнең иң башына салды. Юк, син нәрсә кода, нинди рәнҗү ди ул? Бар да була. Дөнья бит бу. Үткәннәр үткәндә, үткән көенчә калдылар. Аллаһ Тәгалә кичергәнне, ниткән кичермәү ди ул. Аныт син аны. Аллаһыбыз гомер биргән безгә. Шөкер, дөньялыктагыны дөньялыкта калдырыр мизгелләр белән дә бүләкләгән. Рафисның җан атып эшләгән кырларын карап хозурланып торабыз, әлхәмдүлилләһ. Ә Рафис ул әйтәсе сүзен эченә йомды. Киләсе атнада Алла бирсә, мәрхүм кодага яңа чардуган ясыйбыз. Син, Фәргать, дин юлына баскансың. Нинди булдыклылык? Миннән буламы икән ул? Мин дә уйланам бит. Булыр, иншалла. Җомга вәгазенә кил. Килермен. Ниятем дә бар. Мәчетнең түбәсен алыштырга акча бирәсем килә. Бик хуп, Шамил кода, бик хуп. Лотфуллин күзләрен кырга төбәде. Рафис коданың рухы шат булсын. Әгәр эшли белсәк, киләсе елда мәйданны киңәйтербез. Аннан пекарня сала башларга кирәк була. Беләсезме? Дип сузды ул кинәт күтәренке кәеф белән. Аннан як-ягындагыларга карап сүзен дәвам итте. Йортыбызга һаман бер әби керә. Гел бер сүзне әйтә. Шамил улым, киленем белән улымны эшли ит әле. Авылдан китмәсеннәр инде. Нигеземне таркатасым килмиде. Кайнатасының сүзләрен елмаеп тыңлаган ул синәгә сораулы караш ташлады Гөлфинә. Сөембикә апа ул, әни. Лотфуллин тагын да ачылып китте. Шул Сөембикә әбине яратам да соң мин. Аның таратып япкан ак яулыгын күрәм дә, мәрхүмә әнием искә төшә. Мин дә авыл малае бит. Аңа сүз бирдем. Ул шул кадәр шатлана. Пекарня булса, халыкка эш тә, ризык та була, сүз дә юк. Авыл советында моның өчен җир бүлеп бирәбез диделәр. Рәхмәт, Шамил Гарипович, дип куйды, күзләренә шатлык яшьләре тулган килене Алсинә. Трактор әрле-бирле җир сукалады. Чынлап та, трактор гөрелтесе бик тансык, йөрәкне рәхәтләндереп җибәрүче бер моңлы тавыш кебек тәэсир итә иде. Күзләрдә үзеннән үзе шатлыклы күз яшьләре тула барды. Тырыша безнең яшь кода, молодец, дип Лотфуллин Гөлфинәгә карап куйды. Гөлфинә кодасының сүзләренә ымгына какты. Ул яшьле күзләрен шилт-шилт йомып, улы иярләгән тракторга карап тора иде. Әллә кырда биегән рәшә аша, әллә мөлдерәмә яшь аша ул ике трактор күрде. Сукаланган җирдә хайран күп иде. Гөлфинә яшь аралаш елмайды,
иркен итеп сулады, күңеле ире белән сөйләшә иде. Рафис, син үлмәдең. Синең йөрәк улыңда тибә. Синең эшеңне улың дәвам итә. Авыл яши, кырларыңа җан керә. Рухың шат булсын, кадерлем. 46-нчы бүлек. Бакча ягына караган тәрәзәдән ишетеп торды Гөлфинә. Кирик инде, оялма. Монда кадәр алып килгәч, күтәреп алып керәм, карышма. Шу, Айсылу белән ташлашкач, башка кыз белән дуслашкан иде Илмир. Бу шул кыз микәнни дип уйлады Гөлфинә һәм кызыксынып тәрәзә буена килде. Юк, кирәкми. Яхшы түгел, Илмир. Мин бит әнигә әйттем, сөйгән кызымны кунак калып киләм дидем. Таныш бит инде ул минем белән. Мин чын килене белән таныштырам. Теге юлы будущий килен иде. Күңелендә туган сөенечен, күзләре белән дә күрәсе килү теләге ананы тәрәзәгә якын ук килеп карарга мәҗбүр итте. Кыз Илмирдан калкурак һәм сары чәчле иде. Айсылуга охшамаган кебек. Күпме караса да, алмагачның шау чәчәге аша яхшылап күрә алмады Гөлфинә киленне. Икенче юлы, яме Илмир, мин хәзергә әзер түгел бу очрашуга. Шундый матур алмагач, исе искиткеч. Бәхет агачы ул. Бәхет агачы? Нигә шулай дип атыйсың аны? Чынлап, бәхет агачы ул. Без авылга кайткан елны мин кичкенә чакта утыртканнар аны. Һәм әти шулай дип атаган. Шул көннән ул безнең өчен бәхет агачы. Синеке дә булсын ул. Илмир кызны күтәреп алды. Кыз тыйынкы гына көлде. Көлүеннән таныды Гөлфинә. Бу ул яраткан укучысы, улының яшьтән яратып йөргән кызы Айсылу иде. Сөенеченнән ул урамга ашыкты. Тик килешеп бетмәс дип ишек алдында тыелып калды. Якты уйларга бирелгән Гөлфинә бер урында басып тора алмыйча, әкрен генә бакчага юл алды. Ак чәчәккә төренгән алмагачка якынлашты. Ул ялгышмады. Алмагач ышыгында кулга-кул тотынышкан Газиз улы белән электән булачак киленнәре итеп күреп йөргән искиткеч Зыйфа буйсынлы Айсылу басып тора иде. Шатлыктан йөрәге күкрәк читлегенә сыймады аның. Түз йөрәк, түз. Бусы сөенечле, бәхетле минутлар диде ул. Яшь каплаган күзләр аша бәхет агачы тагын да матурырак күренде. Укыды Алсу Каюмова.